Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлый мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме. Безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы, нәтиҗәле эш көне тели. Бүген 13 июнь, сишәмбе көн. Табигать биргән һәр җан иясенең үз бәйрәме бар. 13 июнь Камкалар көне. Дөнья фаунасында аның 4000-гә якын төре бар. Татарстанда гына да камкаларның 45-тән артык төре исәпләнә. Камкаларны бигрәк тә балалар ярата. Ул җәйнең гүзәл бизәге. Шулай ук бүген 13 июнь көне тегү машинасының туган көне. 1755 елда Карл Вейзенталь атлы кеше кул белән тегү принцибын кабатлаучы тегү машинасы конструкциясын уйлап чыгара. Соңрак Англиядә яшәүче Томас Сент 1790 елның 13 июнендә беренче тегү машинасы конструкциясына патент ала. Әлеге дата тегү машинасының рәсми булмаган туган көне. Табигатьтә җәй, әлбәттә, инде һәр барчабызның да кәефләре күтәренке. Җәй ул ял чоры, шуңа күрә кемнәр хәзерге вакытта ялда, сезгә рәхәт яллар телибез. Театрларыбыз да җәйге ялга җыена, шуңа да рухи азык алырга теләүчеләрне милли театрларыбыз үзенә дәшә. 23 июньдә Кариев театрының 35-нче юбилей сезоны ябылу тантанасы була. Бу кичтә безне ниләр көтә? Бу турыда Кариев театрының баш режиссеры Ринат Әюпов белән сөйләшербез. Ринат әфәнди, исәнмесез, хәерле көн. Hayırlı gün. Ринат әфәнде, сорыйм әле, сез соннар көченә ышанасызмы? Әлбәттә ышанам, Әйтик, менә 35. Ул бит инде бер караганда бик көчле энергетик шундый сон. 3, 4, 5. Без махсус менә бу 13 июнь һәм 35-нче театраль сезонны махсус алдык. Эш кергән сан, гомумән, мин эш кергән санны бик яратам. Эшле санны бик яратам. Эшле саны да бик көчләйм, анасын 5-ле саны да шулай көчле, чөнки анда шулай ук бик көчле энергия. Әгәр менә шулай саннардан башладык без бүгенге сөйләшүебезне, 35-нче театраль сезон. Тәгә монда инде узган эшкә салават дигәндәй, бераз нәтиҗәләр турында сөйләшәсебез килә. Ринат әфәнде, нинди булды сезнең өчен 35-нче театраль сезон? Без театраль сезонны Габдулла Кариевның артист исемле комедиясе белән ачып җибәрдек февраль аенда. Ул безнең шундый зур шаралар булды. Безнең әлеге театраль сезонда, юбилей сезонда без зур гастрольләрдә булдык. Фестивальләрдә катнаштык. Бик күп бихисап яшьләр өчен, олылар өчен спектакльләр чыгардык. Юбилейлар уздырдык. Халык артистларының юбилейларын уздырдык. Гомумән һәр вакытта балалар, яшьләр, олылар белән без һәр вакытта шундый актив мөнәсәбәттә булдык. Быелгы сезон бик көчле булды. Һәм безнең инде менә ялга китәсе дә килми. Тагын эшләү процессы безне шул кадәр җәлеп итте, җибәрмәй. Шулай да менә әйләнеп кайтсак, нинди театрларга аеруча тамашачылар яратып йөри? Әлбәттә, сез жанр турында әйтсәгез, комедия. Хәзерге вакытта комедия, мелодрама, әйтик, шулай ук әйтик анда концертларында. Менә быел без шундый театральләштергән концертларда тәкъдим иттек, яңа формат безнең тамашачыларга. Чөнки татар халкы барыбер теге җырлы, биюле спектакльләрне нык ярата. Менә шуңа күрә җырлап яшик дигән премьер күптән түгел булды. Ул да шул җырга, биюгә һәм шундый юморга корылган спектакль булды. Менә күбрәк йөри яшүсмерләр, Ромео и Джульетта, әйтик, Ләйлә Мәҗнүн кебек спектакльләргә яшьләр йөри. Җисеменә туры килеп тора, чөнки сезнең театрыгыз ул яшьләр театры. Шуңа күрә дә инде әлбәттә монда яшүсмерләр һәм яшьләр бик күп килергә тиеш. 23 июнь Кариев театрының 35-нче театраль сезонының ябылу тантанасы уза. Бу кичтә безне ниләр көтә икән? Менә безнең театраль тамашачылар һәр вакытта сәхнәдә артистларны гына күрәләр. Спектакль манда ул театральләштергән концертмы. Сәхнә артындагы эшләүчеләрне белеп бетермиләр. Ягъни специалистларны, шундый хезмәткәрләрне. Менә бу ябылу тантанасында без артистлардан тыш шул артистларга ярдәм иткән сәхнә хезмәткәрләрендә
тәкъдим итәбез, күрсәтәбез. Ягъни сәхнә артындагы булган мөгъҗизаларны да бер сюжет кызыклы сюжет аркылы бөтен коллективыбызны тәкъдим итәбез тамашачыларга. Ягъни әйтик, безнең декорация коручы бер егет үзе курайда уйный. Ләкин ул декорация белән шөгыльләнә, ул артист түгел. Әйтик, вакытында утыручы бер әфәндебез безнең шулкадәр моңлы итеп җырлый, ул безне һәр вакытта җырлап каршы ала. Менә без аңлыйбыз, менә бу көнне безнең вакытында шундый хезмәткәр утыра. Ягъни театр сәнгате бит инде ул артистларның эше генә түгел, артистларның хезмәте өчен бөтен коллектив катнаша, һәм бу бөтен коллективны без бу көндә котларга телибез. Аларга бүләкләр, аерым сюрпризлар эшлибез. Төрле театрлардан кунаклар, вәкилләр килеп, шулай ук безнең артистларны һәм театрга хезмәт иткән сәнгатькәрләрне күреп, менә шундый бик күңелле көтелмәгән форматта булачак. Аны яшь режиссер Илдар Гатауллин эшләячәк инде. Вот бу 20-нче бик кызык булачак, Алла берса, 20-нче. Тыңлап утырам, миңа да бик кызык. Һичшиксез киләм, Алла берса. Мен сезне тыңлап утырдым, сез бик матур җырлыйсыз. Менә ул шулай бит ул. Шулай юк, сәхнә арты тормыш. Менә шундый зур тамаша була. Без 20 июньдә 35-нче сезонны шулай иттереп ябабыз. Ләкин аның белән эш бетмәй. Әле безнең репетициялар дәвам итәчәк. Бер караганда чынлап та менә бу театраль сезон ябылу тантанасы ул туган көн кебек, әйеме? Ул шатлыклы да, шул вакытта бераз моңсу да, чөнки 35-нче театраль сезон ул уңышлары белән уза, алга инде тагын яңа үрләр яулыйсы бар. Һәм сездә инде 36-нчы театраль сезон көтә. Инде барыбер ниндидер уйлар бардыр, әйеме? Баш режиссер буларак, алга таба нәрсә эшләячәгез турында уйлап куйгансыздыр. Менә без бер кызыклы шундый сюрприз, әйтик, традициябыз бар безнең. Булачак премьераның ачык репетициясын тамашачыларга тәкъдим итәбез. Ягъни иң беренчеләрдән булып премьерга кадәр аерым тамашачылар, журналистлар әлеге булачак спектакльнең премьерасын карый ала, аны бәяли ала. Менә шул нәүбәттән 30 июньдә Александр Гринның «Ал җилкәннәр» исемле повесть феериясе буенча без спектакль тәкъдим итәбез яшүсмерләргә. Менә бу көтелмәгән форматта булачак, шулай ук. Шулай. Тамашачылар сәхнәдә утыралар. Һәм артистлар белән шундый бик шундый алар бер пространствода булганга күрә, бик якын булганга күрә, крупный кадрлар булачак. Теге фильм белән әйтсәк, безнең тамаша залы диңгез пространствосына әйләнде. Һәм 230 урынлы пространство, диңгез, анда видео, анда балыклар, анда диңгез асты, диңгез өсте, анда кораблар, ал җилкәнле кораблар yüзеп йөрәчәк. Һәм әлеге спектакльдә артистлардан тыш Казан театр училищесы шәкертләре дә катнаша. Алар пластик күренешләрдә, җырларда, биюләрдә шундый актив, шундый тәҗрибә булачак. Гомумән яшүсмерләр өчен менә без тагын бер кызыклы әйтик сюрприз эшлибез. Темасы әлбәттә мәхәббәт. Без яшүсмерләр арасындагы мәхәббәт. Александр Грин ул бит инде диңгез стихиясе турында күбрәк яза. Менә «Бегущие по волнам», «Ал җилкәннәр», «Алый паруса». Аның бик күп шундый диңгезгә мәхәббәтле автор. Без аның менә «Ал җилкәннәрен» алдык. Һәм сез әйткәнчә, без инде яңа сезонны сентябрь айында 36-нчы сезонны ал җилкәннәр белән шулай иттереп ак карапта ал җилкәннәр белән яңа сезонны ачып җибәрергә хыялланабыз. Ой, тыңлаганда ук шулкадәр рәхәт, мин инде күз алдыма китердем, ак карап, һәм инде әлбәттә безнең тамашачыларыбыз шушы диңгездә алар сезнең белән бергә сәяхәт итәләр. Чынлап та менә бик күп эшләр башкарасыгыз бар. Алай берса ял итеп, көч туплап, матур спектакльләр белән безне шатландырырга ясын. Бик зур рәхмәт, Ренат әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт сезгә. Алдагы минутларда тапшыруыбызны Батулла дәресләре дәвам итә. Бүгенге дәрес Казан ханлыгы чоры шагыйре Мөхәммәд Яр турында булыр.
İnsan sağlarımısız, arıgına jıyıldınız mı ekranlar jarına? Dersimizni başlayız. Biz Qozon xonligi çırındağı şairler turunda söz başlagan edik uzgan dersimizde. Şunu devam etemiz. Şu şairler arasında en meşhuri, bugünkü günge kadar zor kitap bilen bizge kelip erişkeni bizning Mahmud Hacı oğlu Muhammed Yar bulur. Anın Tuhfa-i Merdan, Nur-u Sudur kibik iki zor, büyük poeması bizge kelip jitken. Bu felsefi eserler, poema dep kine atamas edim men buni. Bu şul zamanning ruhiyatin, kultur derecesini çaldıra turgan kichkinagina ensiklopediya deb atar edim. Muhammed Yar'ның bu iki eserin. Muhammed Yar özünün yaşayışı bilen Sümbike'nin zamandaşı. Alar bir-birisi bilen görüşkenler, söyleşkenler. Muhammed Yar özünün yaşayışı bilen Muhammed Emin Xan'ның tabındaşı. Alar köp mertebeler şiiriyat turunda söyleşkenlerdir. Aytik buna şuşlay göz aldına getirip qaraygaly. Mine bizning Muhammed Yar'ımız, mine bizning Muhammed Emin Xan bilen alar ikisi devlet işleri turunda söyleşeler mi? Alla şiiriyat turunda söyleşeler mi? Şirbet alarının aldında kufşin bilen, allarında kitap, dillerinde temli söz. Lakin o iki şair, birisi türe, birisi halk içinde yaşatırgan şair Muhammed Yar. Bir katı açılanışalar. Bunda bilmeyen nerse sebep bulgandır. Siyasi aybirler miken? Başka bir motiflar var miken? Muhammed Yar saraydan kuvula. Yani saraydan kitip olayımı kabir jiyiştiruvchi, kabir sakçısı olarak hizmet eterge mecbur bula. Bu özüne göre bir ayrım tema. Bana büyük köp eserlerde yazılgan bulur idi. Şimdi Muhammed Yar'ның icatına kelgende, tiline kelgende, niçe gitip sol bugünkü günge kadar şuşu iki poema yazılga kelip jetken. 1540 yılında yazılgan eser. 1540 yılda indi Qozonda o işler katlaulu bula. Indi bütünne Qozon tamırından jimirlerge ni bari 10-12 yılgına kalıp bara. Şuna tava bara dünya. Muhammed Yar özünün ölümsüz iki eserini icat ede. İcat ede Xan kuşuğu boyunca Sahip Garay Xan'a, Safa Garaylarının ismi tilge alınağında Safa Garay Xan'a, Sahip Garay'a, Muhammed Emin'e tügül. Nerse eterdiyken Xan kişiga şunday poema yazdırı mertebeli zor şairden. Мәңгелеккә kirip қалу üçünmü, özün maqtatı üçünmü, madhiya üçünmü, әллә başka bir sebepler buldu mıken? Bu turda oylarga gına kala. Ondan soň yaňagına saraydan kuwulgan, yaňagına sarayga qaytkan töreler bilen şakty şekeleşken Muhammed Yar ni için törenin sözü ayak astına salıp taptamy, hem ölümsiz poema icat ete. Munda da Xanның karakterini aşmam iken anın tilegi. Demek Xan ona layık dip sanagan. Anın icad jimişine layık dip sanagan. Şimdi biz baya ötken derslerimizde tillerinin niçe gitip tilinin özgərüvün qaragan edik. Bulgar şırındağı tilini okup qaragan edik kabir taşlarında. Gacap, güzel, hem bugünkü tilge bek de yakın. Altınırda şırındağın biz örnekler getirdik. Indi mine hazır Qozon xanlığı şırına da kelip jettik. Tilini işledi iken. Onu Muhammed Xan yarlığında biz Mahmud Xan yarlığında tutup qaradık. Sahip Garay yarlığında bugünkü gün kişisi anlayalırlık tilde yazılgan. Emine Tuhfa-i Merdan bilen Nur-u Sudur biraz kıyınırak onlarga, tigilerge qaraganda. Bunda Farsı sözleri köbrek, Garap sözleri köbrek. Hem uylandıra turgan aybir elbette. Demek Farsı kulturusu bizge ta'sir yasıy.
гарәп культурасына нык тәэсир ясый, без аларны алырга мәҗбүрбез. Коръән аша һәм фарсының бөек шигърияте шәхесләре аша biz үз теләгебез белән аларның йогынтысын үзебезгә алабыз. Әйтик, моннан 800 ел элек язылган әсәрләр 100% булмаса да 98% аңлашыла. Әмма тарихта якынрак әсәр кыенрак аңлашыла. Менә бу уйландыра торган әйберләр әлбәттә. Галимнәр уйланырга тиеш бу турыда. Кызыксынган һәвәскәр тарихлар уйланырга тиеш була. Әйдә бер-ике үрнәк китерик. Ул вакытта Казан ханлыгы чорында шагыйрьләр күп булган дидек. Гаҗәп дәрәҗәдә күп булган. Әйтеп, һәрбер шәкерт, һәрбер мулла, һәрбер хан шагыйрь булган. Һәрбер игенче, һәрбер баһадир хан булган булырга тиеш, чөнки Мөхәммәдияр менә булай дип язып куя. Бер гаҗиб бу, кем шәһәр эше тулук, шагыйрь улмуш, барча кичик улук. Моны күрдегезме? Бүтән кешесе дә, алысы да шагыйрь булган ди. Гаҗәп күп шагыйрьлек. Һәм бу традиция, беләсезме? Бүген дә дәвам итә. Яки менә моннан берничә үрнәк. Гадел берлә ил камук булыр әман, калмас илдә фитнә вә зулым заман. Küfür берлә мәмләкәт булмас харап, зулым берлә йыкылыр улус йөдәп. Küfür вә кафир нәфсенә кылыр зиян, зулым берлә булыр ил халы яман. Менә бу Мөхәммәдиярның теле. Ләкин аңлашыла. Аңлашыла барыбер үзебезнең ана телебез. Ана телебездә язылган. Инде хәзер Мөхәммәдиярның үзенең сурәтен, рәвешен карап карыйк. Менә безнең Мөхәммәдиярыбызны безнең рәссамыбыз Хәнәфи шушлай иттереп күрә. Багыгыз сез аның торышына, баһадирлыгына. Һәм ана күрәсез, кыйммәтле михлар Казанда булганлыгы күренеп тора, каюлы, камап алынган менә бу аның бикасабы, кыйммәтле җәннәт тиресеннән. Менә аның кыяфәтен шулай күз алдына китерә безнең рәссамыбыз. Инде музыка мәсьәләсендә кагылыйк. Мәсәлән, менә булай күз алдына китерәм. Бу безнең Мөхәммәдиярыбыз үзенең язган шигырьләрен, җырларын менә шулай иттереп думбрада чиртеп мәҗлестә сөйли торган булгандыр дип уйлыйм. Күрәсез, монда ширбәт тә бар, җиләк-җимеш тә бар. Һәм шигырь белгечләре җыелганнар, үзләре дә шагыйрь. Менә бу ярыш ичмәсәм. Чөнки без беләбез тарихтан, Мөхәммәдияр заманында сарайда оркестр булган. Музыкантлар булган. Күп булганнар, җырлаучылар булган. Әйтеп киткән идек, аларның җитәкчесе үзе чыгарган җырларны җырлаучы Гөләм Шади дигән идек. Бу турда Кыйсәмбәт тә сөйли, бу турда Бабурнамәдә дә сөйләнелә. Инде шушының белән бу дәресебезне тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр хуш, сау булыгыз. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Иртәгә сәгать иртәнге 9-да Россия 1 телеканалында Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте әзерләгән тапшыруларны карарга онытмагыз.